сәгатьтә минем яраткан подписчикларым. Исәнмесез барыгызга да, дуслар. 5 июль минем туган көнем. Һәм шул уңайдан мин сезне барыгызны да кунакка чакырам. Барыгызны да? Онлайн концертка чакырам. Шулай дип, дуслар, 5 июль көнне Уфа вакыты буенча 20 сәгатьтә без сезне онлайн концертында көтеп калабыз. Бүләкләрегезне онытмагыз. Seni görüp seyretsem sakın